Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатына ачык хат язып, милләтебез, туган телебез хокукын яклаган кыю журналист дип тәкъдим иткән идек без бүген Эльвираны эфирга килгәнче. Эльвира, бу хатны язганнан соң сиңа мөнәсәбәт ничегрәк булды? Аның тәэсире булдымы? Гомумән нәтиҗәсе булдымы? Син көткәнне бирдеме? Бу бит инде Разил Вәлиевка атап язылса да, аның исеменә генә язылган хат түгел иде. Бу гомумән бу инде барлык депутатларга, безнең сәясәтчеләргә мөрәҗәгать кебек, шунда язылган хат иде һәм беренчедән бу минем кебек милли яшьләр дә бар икәнен күрегез дигән шундый бер уран салу кебек әйбер булды инде. Шундый фикер дә бар дип әйтәм. Һәм мин бу мәкаләнең сәяси даирәдә бик нык сөйләнгәнен беләм. Бик нык теге фикер алышларга этәргәнен. Икенчедән, мәкалә астында комментарийлар бик күп булды интернетта. Анда йөзләгән комментарий иде. Бу инде миңа яклап язсалар да минем фикерне, анда Разил Вәлиевны яклап язсалар да мөһим түгел. Иң мөһиме бу безнең татар халкының әле бу милли мәсьәләгә битараф түгеллеген аңлата торган бер күренеш булды. Шуңа күрә бу уятып җибәрде дип уйлыйм. Моның тәэсире зур булды минемчә. Син аны нәрсәдән сиздең? Менә шул комментарийлар укытта сиздем. Аннары менә язучылар белән очрашуларга барабыз бит. Әлегә кадәр инде ничә ел вакыт үтте, әлегә кадәр киләләр. Шуны язган идең бит син дип шуны әйтәләр. Менә мин инде йөзләгән мәкалә язганмындыр журналистикага килгән 17 ел эчендә. Ләкин һаман да ничә ел үтсә дә һаман киләләр дә шуны әйтәләр, киләләр дә шуны әйтәләр. Бу ниндидер бер хит хат булды инде. Аны язар алдыннан синең күңелеңдә ниндидер каршылыклы хисләр булмадымы? Менә язсам бит инде хәзер минем карьера, ойым бит инде бу зур кешеләргә атак язылган хат бит инде барыбер. Журналистның эчке цензурасы, алай теге кемгәдер ошарга тырышам дигән, бу нәрсә әйтер икән дигән әйбер булса, ул журналист була алмый минемчә. Анда инде ниндидер туры сүз, принципларын һәм фикерең булырга тиеш. Мәсәлән, шунда ук минем анда күңелем бик тулган иде. Мин бит аны Разил Вәлиевнең бер шигыреннән соң инде аның Рабит Батулланың юбилеенда укыган шигыреннән соң яздым. Йылы-йылы язылган шундый теге эчкерсез, ихлас хат иде ул. Шуңа күрә анда инде уйларга мөмкинлек тә юк иде, эмоцияләр ташкыны иде. Һәрхәлдә уйларга мөмкинлек булса да, мин инде ул мөмкинлектән файдаланмаган булыр идем. Чөнки бу минем принцип, бу минем милләт һәм мин аның өчен эшлим. Журналистикада эмоцияләре гомумән кабул ителәме соң? Бу шуңа күрә дә ачык хат иде. Бу теге ниндидер объектив мәкалә түгел бит. Бер тарафны тыңладым, икенче тарафны тыңладым түгел. Бу минем фикерем. Һәм журналист хокуклары буенча минем үз ишемдәге фикеремне тутырып әйтергә хокукым бар. Гомумән татар матбугатында менә шушы милли сәясәт ни дәрәҗәдә урын бирә? Синең карашка ул менә тиешле дәрәҗәдә бүгенге көндә менә. Милли сәясәт менә бездә нидән гыйбарәт? Безнең милләттә бит инде ул гомерлек көрәш. Ул җир өчен көрәш, тел өчен көрәш, мәктәпләр өчен көрәш. Менә бу туган тел өчен даими көрәш. Без хәтта менә урамдагы татарча язулы ниндидер илмә такталар өчен дә көрәш алып барабыз. Андагы хаталарны төзәтү өчен каядыр язабыз, барабыз, анда халык контроленә мөрәҗәгать итәбез. Шуңа күрә бу көрәшне дәүләт матбугатында мин күз алдына китерә алмыйм шәхсән. Чөнки асылда бу көрәш дәүләткә каршы көрәш кебек килеп чыга, әйме? Шәхси матбугатта бу әле бар. Мәсәлән, Азатлык татар яшьләре берлегенең пикетлары, татар иҗтимагый үзәге үткәргән чаралар, аларга бәйләнгән прокуратура, мәсәлән, яки анда янгын сүндерүчеләрнең штраф язулары. Булар менә шәхси матбугатта бирелеп барыла. Ләкин алар шулай ук бик әз, бу теге авыру кешегә биргән дару кебек, әз-әзләп кенә шундый дозалар белән генә биреп барыла. Шуңа күрә милли сәясәт матбугатта бар дип уйлыйм, ләкин ул бик әз. Менә синең шушы эмоцияләр белән язган хатыңа бәйләп мин чираттагы сорауны бирәсем килә. Инде бүгенге көн вазгыять әйме. Гомумән Башкортстанда булган вазгыять синдә шушындый эмоцияләр уятмадымы? Андагы хәлләрне безнең телебезгә булган, артистларга булган мөнәсәбәтләрдән соң синең тагын ачык хат язасың килмәдеме? Килә, ләкин менә монда инде мин үземне бераз тыеп торам. Чөнки менә бу җанисәп алдыннан барган бит инде шаукым бит инде бу. Хәзер менә җанисәп алдыннан без кемнең кем икәнен күрдек. Менә күрәсезме, без теге тугандаш, дус, халык, күрше дип яши торгач, Башкортстан, кан кардәш дип менә үзебезнең дә яши торгач, Башкортстан безгә шуны йөзен күрсәтте. Ул безнең җырчыларга ишекләрне ябып куйды. Ул Башкортстан микән, әллә аерым кешеләр микән? Сонысы бәхәсле бит. Башкортстан җитәкчеләре инде
ләкин Башкортстан дип әйтәбез без бит инде Татарстан дигәндә дә Шәймиевны һәм Рөстәм Миңнехановны күз алдында тотып барыбер китереп әйтәбез күз алдына. Монда да менә Башкортстан ишекләрен япты. Бәлки андагы халык та катырак әйткән булса, ул ишекләр ачылган булыр иде. Аларда ул без бит татар дигән. Аннары менә шундый сәясәт бара Башкортстанда, күрәсездер әйме? Анда татарларга да сез бит башкорт һәм сез төньяк көнбатыш диалектында сөйләшәсез дигән сүз китте. Хәтта төньяк көнбатыш диалекты дигән дәреслекләр яздылар. Хәзер татар балаларын шушы дәреслекләр буенча төньяк көнбатыш диалектына өйрәтәләр. Татар теленә түгел. Бу гомумән абсурд бит инде, уйлап карасаң. Синең үзең Башкортстанда командировкада булганың бармы, җыенмыйсыңмы, барырга теләгең юкмы? Менә шушы фактларны үз күзең белән карап, ничек синең бу юнәлештә планнарың юкмы? Менә хәтта моңарчы бит инде Башкортстанда татарларны басу булды. Бу җан исәпкә кадәр дә бит инде аларны башкорт дип язулар булды бит. Узган 10 ел элек инде булды. Шуларны Әйе, менә узган 10 ел элек. Ләкин моның кадәр теге күтәрелеш, шаукым булмады, әйме? Менә быел ниндидер күтәрелешкә китте. Хәтта дәүләт матбугаты да бу хәтта хакта язырга мәҗбүр булды. Татмедиадан анда журналистлар барып бу хакта күрсәттеләр, яздылар дип әйтәм инде. Инде бу дәүләт матбугатына да күчкәч, минемчә, инде минем анда барып йөрүдән ниндидер мәгънә дә юктыр. Бу инде хәзер бөтен җирдә языла, Аллага шөкер. Теге кешеләрнең күзләре ачылды, алар күрәләр. Синең барырга теләгең дә хәзер ниятеңдә юк. Бөтен карталар ачылды дисең инде. Теләгем дә юк дип инде. Теләгем бар минем. Менә мин Шаманнар артыннан сәяхәт китабымны тәкъдим иткән идем, мәсәлән, кибетләргә. Безгә әйттеләр, без әлегә кабул итмибез. Октябрьдан соң килербез сез. Әйе. Башкортстан кибетләрендә менә әле яңа авторларны, димәк, кибетләргә кертмиләр татарча китап белән. Монда китапның татарча булуы тәэсир иттеме аларга? Әллә инде аның эчтәлегеме? Менә анысы инде мин белмим, алар эчтәлеген аның күрмәде, алар аны белмиләр. Мин теге мөрәҗәгатьләр яздым бит инде. Анда менә китапханәләрдә, мәсәлән, татарча китапларны алу юк. Бездә менә милли китапханәгә мөрәҗәгать итәсең, алар синең китабыңны сатып алалар, әйме, укучыларга тәкъдим итәләр. Ләкин менә Башкортстанда бит татар кешеләре яши. Алар өчен татар китапларын ничектер менә алу, димәк, юк дигән фикергә килдем, чөнки алар хәтта 10 китап белән дә ниндидер заявкалар булмады. Димәк, анда яшәүче икенче урында торган татар милләтенең хокукларын тиешенчә исәпкә алмый булып чыга. Кысалар дип саныйм, күренеп тора. Алар китап укый алмыйлар булып чыга. Шулай булып чыга. Шуңа ниндидер ясалма, ниндидер киртәләр булдырыла булып чыга. Бәлки китапның тышына язасы булгандыр, төньяк көнбатыш диалектындагы китап дип, бәлки шуннан соң аласы булганнардыр, белмим. Кызык идея бу. Менә почтадан әйме файла бу бик күп заказлар килә Башкортстаннан, китапны кешеләр 4-әр, 5-әр дәнә алалар һәм мине бу әйбер аптырата, кибетләргә кертмиләр. Кызык әйме, кызык. Ара, кызык фикерләр әйтәсең, кызык фактлар әйтәсең, бу инде фактлары да безнең тапшыруларыбызда ачылмаган иде. Гомумән командировкалар дигәннән синең бу китабың бит инде шушы командировка нәтиҗәсендә иҗат ителгән, әйме? Син кайтып та кермисеңме, әллә сирәк буламы синең командировкалар гомумән? Журналист буларак. Журналистны аяклары туйдыра икән беләм инде мин аны, бит бөтенебез беләбез. Бу китапның языла башлау тарихы да шул командировкалардан китте инде. Иң беренче шул Хакасиягә мине чакырганнар иде журналист буларак, милли журналистиканың нәрсә икәнен аңлату өчен лекцияга чакырдылар мин анда инде. Мин студентларга, укучыларга анда бирдем лекция. Журналист булачак. Русиядә милли журналистика турында инде. Менә татар безнең газеталарны алып бардым мин, татар журналистикасы турында сөйләдем. Һәм шуннан соң мин ТВ-га чакырдылар, ТВ-га бардым. Шул ук милли темага. Әйе, шул ук милли темада менә шулай кирип киттем. Шулай лекция укыдың анда да. Анда да шулай чыгыш белән бардым инде, журналист буларак бардым. Аннары инде Казакстан, Кыргызстан ансы инде минем кызыксынуларга әйләнде. Төрки халыкларны. Әйе, ниндидер төрки халыкларны, аларның тормышын, гореф-гадәтләрен өйрәнү ниндидер бер нормага әйләнде. Һәм менә шушыларны туплап барсын бергә Шаманнар артыннан сәяхәт дигән китап килеп чыкты. Бу Алтай якларында синең сәяхәтең. Алтай монда кермәде. Монда керергә өлгермәде әле. Монда керергә өлгермәде, бәлки киләчәктә дәвамы да булыр. Анысында инде Башкортстанда булыр дип уйлыйм, чөнки Башкортстанда да изге җирләр бар. Менә шушы сәфәрләрең барышында инде китап кадәр китап иҗат ителерлек шундый бай мәгълүмат туплап айткансың, әйме. Гомумән кыскача гына әйтеп әйткәндә, шушы командировкаларың, шушы сәфәрләрең барышында исеңдә иң уелып калган хатирәң белән уртаклашсаң иде безнең радио тыңлаучыларыбыз белән. Бәлки бу китапка кергәндә командировкамы? Алар икесе аерыламы синең өчен? Хәзер инде аерыла. Менә бер вакыйга Казакстанда бер хатынның инде менә инвалид креслосына калган бер кызның
кыздын десең хатынның, аның бозумун чыгарыр өчен сарыкны суеп, шуның каны белән шул хатынны коендырдылар менә күз алдымда. Бу минем өчен бер шок вакыйга булды инде, мин аны китапка да яздым. Менә шуны атый алам. Бозымы чыктым икән соң. Аның менә дөресен генә әйткәндә аралашып торабыз инде. Хәзер аякка баскан, ул йөри, аның тормышы рәтләнгән. Ләкин анда беләсезме, ул теге Бунда нидер ырым-шырымнар монда нидер. Әйе. Бунда нидер теге ничек дип әйтәләр әле, аларның үзләренең шундый сәламәтләндерү системасы дип әйтик мисал инде. Бу инде теге мин курбан чалдым да, бүген куендым да, иртәгә бөтен бәләмнән котылдым дигән сүз түгел. Ул аерым бер ритуал кебек эшләнә торган әйбер. Анда теге укыла торган дугалары, махсус әйберләр бар инде. Бөтен кеше сарык суярга. Ислам динендә түгел инде булар. Алар ислам динендә. Ислам динендә, ие. Ләкин шулай әби бабаларның нидер үзләренең борынгы шундый гадәтләрендә саклыйлар булып чыга. Ислам анда ничектер мәҗүси тәртипләр белән бергә кергән. Һәм менә каберләргә бару, ничектер анда нәрсәдер сорау. Син үзең аларны дөрес дип саныйсыңмы соң? Миңа бу сорауны гел бирәләр, фәйла абый. Нәрсә дип җавап бирәсез гел? Мин әйтәм, һәр кешенең үз дөрестлеге. Монда мин инде аларның гасырлар буена килгән тәртипләре сезнеке дөрес түгел, безнеке генә дөрес дип уставым белән аларга керә алмыйм инде, аларның йортына, әйе. Шуңа күрә радиодан да кычкырып утыра алмыйм. Менә алар дөрес яшәмиләр, без дөрес яшибез дип. Ничектер бу өлкәдә инде үз фикеремне белдерү миңа калса дөрес булмас иде. Аларга кимсетү кебек булыр иде, яки анда безне кимсетү кебек. Кешенең күңелендә тулы бер халыкның яшәү, аның борынгы традицияләре, әби бабалардан калган гадәтләре, монда бар тик Аллаһу әгълам диләргә. Инде Аллаһ Тәгалә белүче шулай бит, кемнең Аллаһ Тәгаләгә якын икәнен, кемнең хакыйкатькә якын икәнлеген. Яннары менә шундый бер бар, безнең бит инде әби бабалар барбер кайчандыр мәҗүси булган. Безгә бит инде ул теге исламда элегелектән булганбыз дисәк тә, аңа кадәр мәҗүси дә булганбыз. Шуңа күрә ул халыкларны ничектер җахил, надан дип карау, ул дөрес түгел. Ул синең үз тамырларыңа да шулай ук мөрәҗәгать итү дигән сүз. Аларны да хөрмәт итәргә кирәк. Һәм безнең дә үз тәртипләребез бар, безнең дә халыкны хөрмәт итәргә кирәк. Менә шундый формада бирергә тырыштым китапта.